У нас сегодня был вечер уникальный. Он был по инициативе Национального конгресса татар Москвы и тюркских народов. Уникальность вечера в том, что эту идею мы вынашивали очень давно. Вот, например, нижегородские татары. Будем говорить откровенно, их большинство в Москве. И штаб, основной костяк, основные активисты – это, конечно же, нижегородские татары. И мы хотели бы создать вот эти землячества: нижегородское, пензенское, значит, мордовское, ульяновское, самарское, саратовское и крымских татар, и башкир. Вот такие у нас будут землячества. Для чего мы это делаем? Вот самая большая проблема для нас – это ассимиляция. Давайте говорить откровенно. Вот что мы можем противопоставить этой ассимиляции? Мы можем противопоставить только создание татарской среды и проведение разъяснительной работы. Ну, любовь сердцу не прикажешь, но татарскую среду, вот эти землячества будут создаваться. Во-первых, люди, когда из одного края, это один менталитет. Или, как очень любит выражаться наша молодежь, они говорят: «У нас знаменатель одинаковый». Что такое знаменатель одинаковый? Это значит, они в одной среде воспитывались, у них одни ценности. И вот здесь у нас уже практически вот эта пензенская группа, она у нас есть, сформирована уже лет 7 назад. Ну, их в районе 30-40 человек. Сейчас очень многие делают свое родство, от кого они произошли. Вот многие здесь при знакомстве оказываются дальними родственниками. Вот. Значит, Нижегородское землячество тоже у нас уже есть, тоже где-то в районе 7 лет. Они здесь собираются, у нас группы в Телеграме есть. Но вот такого вот, чтобы сформировать, организовать землячество, кто его возглавит, вопрос. Вот мы это сегодня обсуждали. Цели, задачи мы до них донесли. Но самое главное для нас, то, что нас все поддержали, все загорелись и обещали привлечь своих друзей, знакомых, родственников в эти землячества. Мы за этим землячеством видим большой потенциал в плане расширения социальных сетей также. Мы выписываем газеты Башкирии, газеты нижегородские газеты, значит, Самарский журнал выписываем. И вот мы им будем здесь раздавать вот эти журналы, а будем их воспитывать на благотворительность, потому что многие, может быть, те же нижегородцы сидят дома, старики, бабушки там, вот чтобы и до них добраться. Ну, такое много сегодня очень было предложений. Значит, будем обсуждать, будем в этом направлении работать, и мы видим в этом большие успехи в будущем и потенциал. Менә Мәскәүдән, Мәскәүдә хәзер күп төбәкләрдән татарлар килде. Күчеп килүчеләр дә бар, Средний Азиядән кайтучылар да бар. Безнең кебек менә тормыш таләп иткәнчә, иремнең исәнлеге аркасында без монда килеп урнаштык. Мин нәрсә әйтер идем? Мине без КАМАЗ төзегән кешеләр, без активный кешеләр, әле картаеп өлгермәгән кешеләр, йөрәк янып тора торган кешеләр идек. Шуның өчен безне монда чакырдылар, без монда иптәшем белән булдык беренче тапкыр. И шушы Рөстәм Фәизович җитәкчелеге кул астында менә шушы оешманы булдыру безне ул бик шатландырды. Менә безнең татарларның конгрессы төрле яктан булсак та, оешып бергә, авыр вакытта бер-беребезгә ярдәм итер өчен, бер-беребезне яклар өчен, бер-беребезгә булган шатлык-кайгыларны бүлешер өчен, беребез бер яхшы әйберне белсәк, бүтән кешеләр дә күбрәк белсен өчен. Бу бик вакытлы, бик кирәкле. Илдә шундый әзрәк авыррак вакыт булганда, бик вакытлы Рөстәм Фаизович тырышлыгы белән шушы безнең мәҗлесне оештырып җибәрү. Һәркем үзенең тормышында булган тәҗрибәләре белән булышып, теләкләре белән, кемнеңдер ниндидер уйлары бар, нәрсә турында, нинди направлениедә барырга. Мин шуның өчен бик нык поддерживать итәм. Көчемнән килгәнчә, инде оныклар үскән, көчтән килгәнчә мин дә ярдәм итермен дип уйлыйм. Җиңел түгел, күңелдә шундый авыр истәлекләр бар, но бер кеше генә бер үзе берни эшли алмый. Безнең татар халкының бердәмлеге, көче, ачыклыгы, бер-берсенә ярдәмче булуы, ярдәмле булуы, ул бу Белешмә бу оешманы тиз генә арада күтәрер дип уйлыйм мин. Ярдәм итербез дип уйлыйм. Особенно яшьләр. Хәзер яшьләрне үзебезнең милләтне зурларга, үзебезнең телдә сөйләшергә, балаларыбызны үзебезнең милләт кешеләре белән кушылдырырга, чиста татар балалары туып, чиста татар балалары туган тел җырын җырлап өйрәнеп үсергә. Ул безнең өчен хәзер бик кирәк. Һәрберебез шушында булгач, сөйләшкәч, кайтып өйдә үзебезнең оныкларыбызга бер җыр өйрәтсәк, бер шигырь өйрәтсәк, бер җөмлә өйрәтсәк, ул бик зур безнең үзебезнең милләткә уважение була. Шуның өчен мин бик бик вакытлы дип уйлыйм. Алла рәхмәт яусын аңа, үзен жәлләмичә уже 25 ел буена шушы общественный эш белән шөгыльләнә, татарларны күтәрә, хөрмәтли, ярдәм итә, таныштыра, яшьләрне таныштыра. Безнең монда Татарстаннан килеп укучы студентлар күп, медицинский вузларда особенно күп алар. Безнең татарлар алар сразу күренеп торалар. Киләсең дә, сөйләшәсең, үз телеңдә ике сүз әйтсәң, апа, нәрсә ярдәм итергә, ничек дип, Безнең Татарстаннан килгән монда эшләүче күп врачлар бар, реаниматологлар бар, э, томографта эшләүчеләр бар. Алар аерылып торалар үзләренең э, э, доступныйлыгы белән. Менә эре түгел алар, тәкәббер түгел безнең врачлар. Алар саф, алар балаларны да лечить итәләр чын күңелдән. Баш иям мин врачлар алдында. Олыларны да лечить итәләр. Врачлар булмаса нишләр идек? Дүрт инсульт белән 20 ел гомерен озынайттылар иптәшемнең, тормыш иптәшемнең. Врачлар булмаса, әллә кайчан элек авыл җирендә ул элек тә булган бит ул инсультлар, ниләр, паралич булган, паралич булган, үлгән дип сөйлиләр иде. Ну, хәзерге көндә ул инсультны аппендицит кебек терелтәләр безнең врачлар. Шуның өчен мин безнең бердәм булу Врачлармы ул, җитәкче эштә эшләүче кешеләрме, безнең бердәм булып, монда җыелып, киңәшеп, бер-беребезгә кул биреп яшәү э, зур бүләк безгә бүген Рөстәм Фаизович ягыннан шушы оешманы булдыруы. Без якыннарыбызны тоже чакырыбыз, аңар ярдәм итербез, татар милләтен күтәрергә, э, олы юл ачырга, яшьләребезгә дә, Оныкларыбызга да, балаларыбызга да, дусларыбызга да. Мин шулай дип уйлыйм. Бик кирәкле, бик вакытлы. Салам алейкум, дуслар. Я вот, например, знаете, Курмакаев Расул, Никях Тайм, Пензенская организация, еще питерская, ну и другими сотрудничаем. Ребят, давайте создавать землячество в Москве, Пензенская, другие, как бы будем вместе собираться, обсуждать наши острые вопросы. Потому что очень много, например, пока работаем на Никях Таймом, очень много разногласий. Надо, чтобы были землячества, могли кого-то поженить, замуж выдать, чтобы скреплять надо наших татар, в основном, чтобы были хорошие браки. Поэтому, ребят, Җикәтергә янтык та калмагыз, әйдәгез бергә алныга. Алга, только алга. Рәхмәтегез, булыгыз, без бергә булдырабыз.